Менә без бит инде гади тамашачылар сәхнә алдын күрәбез бит инде. Менә безне сәхнә арты кызыксындыра ничегрәк анда? Анда бик күңелле, bütün балалар белән без уйныйбыз. Редакторлар да безне бик якын итәләр. Һәм сәхнә артында безнең белән психологлар да эшли, безгә пластилиннар биреп, кагазлар биреп, без анда рәсем ясыйбыз. Бик күңелле, сәхнә артында күңеллерәк. Анда менә булган кызлар белән, егетләр белән, нашы конкурсантлар белән дуслаштыгызмы соң? Әлбәттә дуслаштык. Чөнки менә без репетициягә килгәндә без алар мине кочаклыйлар һәм без бер-беребезгә ярдәм итәбез. Һәм без бик якын дуслаштык. Һәм менә безнең минем ВКонтакте'да бар группа «Голосята» һәм без анда язышабыз. Менә икенче, өченче турда җырлаган җырларны кем сойлады? Редакторлармы, яисә Пелагея, яисә бу уже әзерләнгән җырлар булдымы? Беләсезме, без электронный почта белән аларга җибәрдек җырлар. Һәм алар менә бу списоктан бер нәрсә дә алмадылар. Һәм алар YouTube'тан инде караганнар, нәрсә мин җырлыйм, һәм бирделәр миңа колыбельный һәм французча җыр. Менә французча җырга алар әйттеләр, минем француз теле бик яхшы түгел дип әйттеләр. Һәм без махсус француз теленнән укытучы чакырып өйрәндек. Һәм анарсын репетиция вакытында алар әйттеләр, менә хәзер яхшы диделәр француз теле. Анда француз теле белән шөгыльләндек. Сез бит инде анда берничә атна барып яшәдегез бит инде, Анда кайда тордыгыз сез? Без тордык иң якын дусларыбызда. Дусларның исеме ничек? Дусларның исеме Саида Валиуллина. Саида Валиуллина. Бөтен татар халык исеменнән сезгә зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Аның әтисе Илшат Валиуллин. Илшат Валиуллин. Без синең белән рәхмәт сезгә бик зур. Нәзилә ханым, сезгә менә шундый сорау. Хәзер инде күп кенә шундый сөйләшләр, имеш-мимешләр йөри. Анда «Голос Дети» проектына эләгер өчен, һәм инде гомумән «Голос» проектына эләгер өчен ничәдер акча кирәк. Бу дөрес әйберме? Беләсезме, безнең өчен дөрес ул. Чөнки безнең юл расходлары, анда яшәүләре һәм ашау, эчү бөтенсе үзебезнең кисәдән. Менә ул тиктергән костюмнары безнең үзебездән чыккан бит инде акча. Менә шул. Менә соңгы җырыгызда, менә бу француз җырын җырлаганда шундый күлмәк ошады. Бу күлмәкне кем уйлап тапты? Бу күлмәкне без махсус тиктердек. Пелагеяның әнисе Светлана Ханова рәсемен ясап бирде. Менә шундый булырга тиеш дип. Киләчәккә планнарың синең нинди? 1 ел, 5 ел, 10 ел. Беләсезме, планнарым яхшы иттереп мәктәпне бетерергә. Хәзер уку беренчедән. Хәзер уку иң беренче урында. Бу беренче урында, яра алайса бу елны карыйга бит. Бу елны 30 майда уку бетә. Башлана каникуллар. Каникулларда нәрсә эшлисең? Каникулларда выступлениялар була. Министерство мине чакырды Стамбулга, Орелга. Анарсын июльдә менә Италиягә чакырдылар, җырларга түгел, ял итәргә Сардинияга ала бирсен. Әле бит әле августта Казанның зур сабантуе булачак бит инде, Онда да чыгыш ясыйсыңдыр инде син. Пока белмим, чакырмадылар әле. Но 4 июньдә Санкт-Петербургта Пелагеяның концерты була. Сәйдәне чакырды. Пелагея обязательно беләсең. Татар җырын җырлыйсың диде. Салаваты бу ярымы тамашачыларга бер сүз әйтергә. Әлбәттә. Минем әйтәсем килә Татарстанга бик зур рәхмәт, чөнки 10 апрельдә һәм 17 апрельдә сез минем өчен тавыш биргәнсез һәм минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки бу бик зур минем өчен бик зур поддержка булды. Рәхмәт сезгә.
Rəxətlənib, bəxtli min deyib, Əytə olan qoya bulsam da, Var qüvvətli, siyən xalqım minin, Yeşim bir min Tataristanda. Zayalarga ərəm etməyəli, Ömür digən o büləkne, Tuğan cirgə, Kızma, bulabilirsen yine kirekli. Zayalarga ərəm etmeyeli, Ömür diyen o bülekne. Tuğan cirge, tuğan halkızma, bulabilirsen yine kirekli. Bilsek ide yolabızını yaktı izlerine kaldırıp içmasam işlep kırsak dedik Seyleseler ide sağınıp Zayalarga ərəm etmeyeli, Ömür diyen o bülekne. Tuğan cirge, tuğan halkızga, bulabilirsen yine kirekli. Zayalarga ərəm etmeyeli, Ömür diyen o bülekne. Tuğan cirge, tuğan halkızga, bulabilirsen yine kirekli. İyilikке iman nurlarına Uğraş yine bir tuğulende Barası var Xaday onlarına Yaşasınlar jirde birginde Zayalarga ərəm etmeyeli, Ömür diyen o bülekne. Tuğan cirge, tuğan halkızga, bulabilirsen yine kirekli. Zayalarga ərəm etmeyeli, Ömür diyen o bülekne. Tuğan cirge, tuğan halkızga, bulabilirsen yine kirekli. Tuğan cirge, tuğan halkızga, Bulabilirsen yine girekli Seyde sina bek zo'r rahmat. Seni birinchi topqir birinchi kanalda suv bo'ylab jiri bilan ko'rgach, shunday titrandirdi sin totar, jirin totar mingin butun millionlagan televizor qarovchilar oldinda jirlab, endi ularning muhabbatini yo'lladim. Aferin, sizning olqishlar do'stlar. Hamida Maydan telekanalidan senga nashni sertifikat mana olmarsan narsaga berilganin o'qirsan. Rahmat edigiz. Hamida Tatarston kechasidan endi barcha tomoshabinlar ismidan nashi plyushovoy mishka selar. Ham saytdagi aytaysan to'g'ri bir qo'l olqishlaymiz.
Әлбәттә мин Саида өчен дә, аның гаиләсе өчен, әти-әнисе өчен бик шат. Гомумән безнең татар халкының Мәскәү дәрәҗәсенә, бөтен Россия дәрәҗәсенә татар җырын күрсәтү, әле ул яшь бала булуы карамастан, безнең милләтебезнең нинди асыл балалары булганын күрсәтә. Һәм инде ул әле бүгенге көндә безгә һәм үзенең яшьтәге яшьләргә киләчәк буынга үрнәк булып тора. Без шундый горурлык белән шатланабыз. Инде әлбәттә үзебезнең дә шунда ниндидер катнашуыбыз булганга без бик шат. Инде Сәйдә чынлап та ул үзенең менә бала булуы, аның тәртипле булуы, кыяфәте белән менә милләтнең татар кызын баласын күрсәтүе шундый безне шатландыра. Әлбәттә киләчәктә дә менә ул шундый дәрәҗәләргә үсеп, әле тагын да зур үскәчтә, зур дәрәҗәләргә җитәргә насыйп булсын иде дип көтеп торабыз. Сәйдәнең бүген чыгыш ясаган күрдең бит, бит басып тордың. Ну ничегрәк хисләреңне җиткерәләр? Бик әйбәт, чөнки мин кергән вакытта әз генә суга калып килгән идем, шуңа күрә кергән җирдә аның тавышын ишеттем, беренче этажда аны гайме, һәм башта нинди зур танылган җырчы җырлый микән дип уйлап куйдым. Инде кергәннән соң күрдем үзебезнең матур бәләкәй генә кызыбызны, бәләкәй булуына карамастан бик нык характерлы дип әйтәсем килә. Һәм инде әлбәттә татарча җырлаганын танымадым, чөнки ул бит инде русча да җырлады, русча күбрәк җырлый телевидениедә. Шуңа карамастан, ул минем уйлавымча, менә бик әз җырчыларның арасында беренче дип әйтсәм дә бәлкем ялгышмас идем, татар халык җырын җырлады. Беренче каналда. Менә бу проектта Сәйдәнең иң беренче чыгуын син хәтерлисеңме? Иң беренче чыгуын мин хәтерләмим, чөнки иң беренче көннән карамадым. Менә ишеткәч, безнең яшь матур кызыбыз шушы проектта катнаша дип ишеткәч, мин инде кызыксынып карый башладым. Кем микән ул безнең Татарстаннан дип, менә шуннан соң инде танып алдым һәм аның иҗатын күзли башладым инде. Беренчедән әйтәсем килә, мин бүген Татарстанда булуыма бик шатмын, чөнки мин Сәйдәне үзем үз күзләрем белән күрдем, ниһаять. Чөнки без аның өчен бик каты җан аттык. Без голос тапшыруын атна сайын көтеп тордык һәм аның өчен махсус SMS тавышларыбызны җибәрдек. Инде белгәнегезчә минем кичкенә кызым бар һәм аның белән бергә төнгә кадәр йокламыйча аның чыгышын көтеп тордык. Аңа карап ул җырлый башлады. Сәйдәнең бүген җырлавын, сәхнәдә тотышын күргәч, үземнең балачакларым искә төште, чөнки нәкъ менә шул вакытларда минем дә үземнең иҗатым башланып киткән иде. Дөрестән генә әйткәндә, күзләргә яшьләр тулды. Чөнки ул шуның кадәр моңлы итеп җырлый, чын йөрәктән, инде теге бала кебек кенә түгел, чыннан да артист кебек үзен тотышы, үзенең күңеленнән чыккан шушы матур шелтәрәп аккан тавышлары бу инде дөрестән дә беребезне дә эмоцияларсыз калдырмый. Шуңа күрә чын йөрәктән Сәйдәгә телибез бәхет, телибез иҗади уңышлар, алдагы юлы сикелтәсез булсын, матур булсын. Бар теләгәне тормышка ашсын иде. Әти-әниләренә зур рәхмәт әйтәсебез килә, чөнки нәкъ менә аларның тырышуы бүгенге Сәйдәдә күренә. Шуңа күрә Сәйдә сиңа уңышлар. Без сине яраттык, без синең өчен җан атабыз. Алдагы юлда да сине күрергә насыйп булсын иде. Уңышлар сиңа. Biz Сәйдә өчен бик горурланабыз. Без инде нык дулкынландык, аның шул финалга чыгуы, голосование вакытында бик дулкынландык һәм аның да дулкынлануын сиздек, ләкин ул молодец, үзен кулларына тотып
bütün Татарстан исеменнән шулай матур итеп чыгыш ясады. Без аның өчен бик шат, без аны котлыйбыз һәм киләчәктә дә уңышлар телибез, зур уңышлар телибез, бәхет телибез һәм әтиәннәренә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шуның белән, дуслар, без үзебезнең тапшыруыбызны тамамлыйбыз. Һәм онытмагыз, һәр пәнҗешәмбе театр клубында Татарстар кичәсе. Сау булашам сезне белән, киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.